Дәрвишләр бистәсенең Липатов урамындагы йорт. Монда беренче катта урнашкан фатирга берничә ашыгыч ярдәм машинасы чакыртырга туры килә. Алар белән бергә коткаручыларны, янгын сүндерүчеләрне һәм газ хезмәткәрләрен. Бу фатирда 2 балалы гаилә яшәгән. Кичә кич әти кеше аның 2 һәм 17 яшьлек кызларына ис тия. Әниләре өйдә булмаган. Сәгать 8-дә тулганда скорый полициялар килә башлады. Беренче этажда яшәтергән гаиләнең ире үзенең хәлен начарлыгын сизеп, скорый бригадасы чакырды. Шул вакытта хатыны өйдә юк иде, 2 кечкенә бала бар иде. Башта 17 яшьлек кызны чыгардылар ванный бүлмәсеннән. Бу йортта фатирлар газ колонкалары белән җиһазландырылган. Ул эшләп торган вакытта тәрәзәне ачмаганнардыр дигән фараз бар. Чөнки йорт урман буенда урнашкан. Иртә кич салкын була ди халык. Бу куркыныч хәл, кешеләрнең сәламәтлеге ничектер борчулы, кешеләр өчен дә кайгырдым. Бик серьезный, бик җитди бу мәсьәлә. Шуңа күрә бик җитди бу мәсьәләгә карарга кирәк һәр вакыт. Просто, наверное, самим надо еще быть повнимательнее. Минемчә, кешеләрнең үзләренә игътибарлы булырга кирәк. Аның бит исе дә булмаска мөмкин. Хәзерге вакытта әти кеше Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсендә реанимациядә. Табиблар аның хәлен авыр дип бәяли, әмма әлегә җинаять эше кузгатылмаган. Кызлары ДРКБда ята. 17 һәм 2 яшьлек баланы ДРКБның кабул итү бүлегенә ашыгыч машина ярдәме буенча алып киләләр. Хәзерге вакытта балалар диагностик бүлегендә ята. Хәлләре тотрыклы. Кичә кичтән үк йортның бу подъездына газ бирүне туктатканнар. Кичә бер, бүген иртән тагын бер тапкыр төтен чыгу каналларын җилләтү системасының төзеклеген тикшерүче оешма барлык фатирларны карап чыккан. Газ бирергә ярый дигән күрсәтмә төзелә. Чөнки гадәттән тыш хәлнең сәбәбен юыну бүлмәсендәге җилләтү системасында һәм тәрәзәләрнең ябык булуында күрәләр. Чөнки моңа кадәрге даими тикшерүләр төзексезлекләрне күрсәтмәгән булган. В данном доме конкретно последняя проверка очередная была, сейчас скажу, в марте. Бу йорттагы төтен чыгу һәм җилләтү системасы каналларын соңгы тапкыр мартта тикшергәннәр иде, аңа кадәр декабрьдә. Бу фатирга былтыр июньдә кергән булганнар, имзалары, акты бар. Фатирда герметик тәрәзәләр, һава керү-чыгу клапаннары юк, ишекләрдә герметик. Ваннада ут кабызганда кабына торган һава тарту җайланмасы тора. Юынганда тәрәзәне ачмагач, вентилятор фатирдан һаваны урамга әтеп чыгарып, төтен чыгу каналындагы сүрем газын кире фатирга суырып керткән, шуңа агуланганнар да. Углекислый газ попадает в квартиру, что являлось отравлением жителей, да. Бу Дәрвишләр бистәсендәге Липатов урамында сирем газы белән агулануның соңгы 3 елда 3нче очрагы. Шунысы да кызык, гадәттән тыш хәлләр барысы да күрше йортта бер ишек алдында урнашкан йортларда килеп чыккан. 2020 елда менә бу йортта яшәүче 2 малай зыян күрә, әмма исән кала, ә менә бу йортта яшәүче гаилә сирем газы белән агуланып һәлак була. Ул вакытта тикшерү комитеты куркынычсызлык таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше ача, әмма ул туктатыла. Чөнки кеше үлеме белән техниканың төзексез булуы арасындагы бәйлелекне ачыклый алмаганнар. Менә яңа фаҗига. Хәзер хәлнең барлык нечкәлекләрен Совет районы прокуратурасы тикшерә. Чөнки монда сораулар күп. Кыш көне белгечләр кеше тәрәзәсен ачмаганлыктан һава йөрмәгән дип саный, ә монда җәй уртасы. Совет районы прокуратурасы профильле белгечләре белән бергә булган хәлнең сәбәпләрен ачыклаячак. Өй эчендәге газ җыелмаларын файдаланганда куркынычсызлыкны тәэмин итү турында закон үтәлешенә бәя бирәчәк. Шуннан соң тиешле чаралар күренәчәк. Газ колонкасы урнашкан фатирларда җайланманы бары тик тәрәзә ачык булган вакытта гына файдаланырга кирәк. Урамда кышмы, җәйме булуы мөһим түгел, чөнки фатирда һава әйләнеше булырга тиеш диләр. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.